Иделдә теплоход су астына киткән 30лап кешене коткаралар. Булгария фаҗигасенә дә инде 11 ел, ә нәтиҗәләр һаман ясалмыймы? Судагы куркынычсызлык өчен кем җавап бирә? Турыдан-туры эфирда таяну нуктасы тапшырыбыз студиядә Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәне һәркайсыгыз да яхшы белә. Әгәр дә алда яңгыраган фикер белән килешмисез икән, кызыл төймәгә басасыз, килешсәгез зәңгәр һәм ак нейтралитет билгесе. Шуннан да 11 ел фаҗигага Булгариядә, ләкин хәлләр кабатлана кебек. Әле ярый монсында үлемнәр юк, коткарып калганнар барысында, ләкин нәрсә хакында сөйли бу? Ильяс әфәнде, теплоходның менә монда сәбәпләрен ачыкласак, су астына китүнең нәрсә? Гомумән бу система дөрес түгелме? Куркынычсызлык кагыйдәләре турында уйламыйлармы? Сәбәпләр нәрсәдә күрәсез? Менә әлбәттә инде безнең барыбыз өчен дә бу зур фаҗига. Алла саклаган үлемнәр юк, беренчесе. Инде менә бу батуга килгәндә мин әйтермен, теплоходның бату сәбәпләре берничә сеңгенә. Бу беренчедән техник сәбәпләре бар аның. Аның характеристикасы бар. Һәрбер теплоходның сыйдырышлыгы буенча да. Менә бүгенгесе дип әйтәм инде, менә монда булган фаҗигада әйтүләре буенча 30дан артып киткән кеше булган, әмма ләкин техник характеристикалары, таләпләре буенча да 15 кешедән артырга тиеш булмаган. Аннары бит инде шул ук теплоходларның һәрбер су транспортының үзенең әйтик эксплуатация вакыты бар аның. Бу иске булу сәбәпле менә бу очракта монда җавапсызлык иң беренчедән җавапсызлык. Чөнки әйтерлек оешмаларда аны контрольдә тоталар, берничә чыгарып җибәрмиләр һәм җаваплы кешеләре бар. Бу очракка килгәндә менә безнең әйтик мәгълүмат буенча бу беркемдә монда җавап бирерлек кеше булмаган, су транспортын әйтик белүче һәм йөрүче булмаган. Монда күп сәбәпләр бар. Бу җавапсызлыкка түгел, бу әйтик бу фаҗиганы китереп чыгаручы кешеләр гаепле бу очракта. Аннары безнең шул ук халык. Безнең менә шунда булган халык үзләре, без бит инде шул мәгълүматларга карап әйтәбез. Бу кешеләрнең дә әйтик мәгълүматлары әз булу сәбәпле бар. Без кадрларны күрәбез, шунда бунда санап керәләр, күбәү артыннан суга кергәч бит инде халык та уйларга тиеш. Biz монда сыябызмы, юкмы, әйтеп торган өстенә, су күргән өстенә ниндидер таң без белмәгән сәбәпләр бар. Моны инде безнең эчке эшләр органнары тикшерү алып бара, гаеплеләрне табырлар. Әмма ләкин комментарий да бар, Ильяс әфәнде, сүз бирик әле, аннары видеоязмадан соң дәвам иттерербез. В настоящее время следователями отрабатываются следующие версии произошедшего: превышение пассажира вместимости маломерного судна, нарушение экипажем иных правил эксплуатации и управления судна, а также техническая неисправность. Ход расследования уголовного дела по поручению председателя Следственного комитета России находится на контроле в центральном аппарате ведомства. Сез әйткән нәкъ фикерләр һәм монда сәбәпләрне эзли башласаң күп инде алар, шул ук техник хәләтләрне дә сәбәпләре бер хәл, әмма ләкин халык яхшырак уйларга һәм мәгълүматны бирергә кирәк. Җаваплылыкны арттырырга бар кешедә. Аның турында сөйләшербез, шулай киңәшләр турында. Регион ханым, монда очраклар күпме гомумән? Еш теркәләме алар илдә дип әйтегез, республикабыздан ничек хәлләр? Монда очраклар еш теркәлми. Ләкин шуны әйтеп китәргә кирәк, менә сулыкларда патруль вакытында госинспекторлар, менә аскүләмле көймәләр буенча госинспектор патрулендә вакытында күп кенә шундый очраклар очрый. Маскүләмле көймәләр йөртүчеләр, алар менә әлеге нормаларны сакланалар. Мәсәлән, аларның көймәләренә 6 гына кеше сыешлыгы булса, алар 7-8 кеше утырталар. Көймәләренә шундый очраклар очрый. Әлбәттә, инде мондай аз күләмле көймәләр йөртүчеләргә штраф яный, ул 5 меңнән 10 меңгә кадәр. Һәм шулай ук шуны дип китәргә кирәк, тәкъдим итмиләр менә коткару жилетлары буенча. Менә әгәр дә көймәгездә 5 кеше булса, димәк, сезнең көймәгездә 5 коткару жилеты булырга тиеш. Әгәр дә ул алай булмаса, шулай штраф яный, аларны әйтеп китим инде 15 меңнән 20 меңгә кадәр. Барысы да үтәмидер бу очракта, үтәләме? Андый очраклар әлбәттә, андый көймә йөртүчеләр очрый, еш очрый. Шуңа күрә аларга штраф салына.
Һәм шуны әйтеп китәргә кирәк. Мәсәлән, 4 метрга хәтле көймәгез булса, әлбәттә инде ачык палубада булса, шулай коткару жилетларын киеп кенә йөрергә кирәк. Һәм 12 яшьлек бала булса, шулай коткару жилетында ул гел булырга тиеш. Монда уйланырга кирәк. Инде шул ук, мәсәлән, әлеге суда йөзүче техниканың дип әйтик, җитәкчелегенә түгел, кешеләр үзләре дә менә сез әйткәнчә кергәндә уйларга тиештер. Илдар әфәнде, менә сез аңлатсагыз иде. Менә гади кеше йөзәргә бара икән, әле ул бер нәрсә дә белми дип әйтик. Беренче тапкыр сәяхәт итсен ул, монда мөһим түгел әлеге техниканың нинди булуы. Менә шул теплоходка утыра икән, үзенең куркынычсызлыгын тәкъмин итү өчен нәрсәләрне күзәтергә һәм нәрсәләр турында уйланырга тиеш ул. Нәрсәләр булырга тиеш анда? Беренчедән инде һәрбер теплоходка кергәндә кешеләргә инструктаж үткәрелә. Аларны общий бер палубага җыеп, инструктаж үткәрелә. Коткару кемәләре кайсы якта урнашкан, коткару жилетлары, коткару бөҗралары кайсы җирләрдә урнашкан һәм ничек аларны алырга икән бөтенесен күрсәтелә һәм анда аларны киертеп тә үзләренә күрсәтәләр. Әгәр дә инде менә шушы процесс булмый икән, сез капитан ярдәмченнән таләп итә аласыз. Нишләп безгә инструктаж булмады дип. Шуларны итәргә кирәк. Икенчедән инде үзеңне куркыныч кагыйдәләреңне үтәргә кешегә үзенә дә кирәк. Чөнки алкоголь эчмәкләр эчмәскә, тәмәкеләр тартып йөрмәскә һәм үзегезнең балаларыгыз булса, аларны гел күзегездән югалтырга ярамый. Менә бу үч кагыйдәләрне үтәмиләр шул. Әле кеше үзе дә ничектер барысында саклаган очракта да һәм әлеге мисаллар да шул хакта сөйли. Инде нәкъ менә Булгария теплоходы батканнан соң түгел 11 ел узгач булды әлеге ничектер символик мәгънәгә дә ия. Васия ханым, сез бит беренчеләрдән булып, менә шул әле ул вакыйгалардан соң да инде әсәрдә язган идегез менә шул Булгария бәйите дип. Менә сезнеңчә бу очракта нәрсәләр сәбәпче булырга мөмкин? Нәрсә бу? Шул ук кешеләрнең битарафлыгымы, акча эшләү мәсьәләсеме? Ни өчен бездә менә шундый хәлләргә һаман да без әле юлыгабыз? Беренче чиракнымы, икенче чиракнымы, кайсына басып? Икенчесендә дә монда гомумиләштереп әйтергә кирәк. Икенчесендә ачыктан-ачык күренеп тора инде кечкенә бер предпринимательнең мәйданда зур акча эшләп аласы килүдән, анысы ачык. Кешеләр үзләре ваемсыз, икенче бер сәбәбе. Ул аның гомере, үз гомере өчен кеше үзе җаваплы. Ул йөзә дә белергә тиеш, батканда ничек котылырга икәнлегендә шамалап, кеше бит хәзер мәгълүмати киңлектә яши. Бөтен җирдә дә мәгълүмат табырга мөмкин. Тегеләй булганда ничек эшләп була, ничек котылып була, ничек сакланып була, үз гомереңне үзең саклый белергә өйрәнергә кирәк кечкенәдән. Менә гади генә бер мисал, лирик мисал. Миңа 5-6 яшьләр булгандыр, безнең ыкта көймә капланып, бер кыз, җиткән кыз һәлак булды. Аны сөйләрләр көймә астындагы бушлыкта калган дип. Һавасыз бушлыкта. Аны коткара алмаганнар. Бер генә мисал. Икенче мисал, ансы без 9-нчыларда, 10-нчыларда укыганда Башкортстан ягыннан безнең авылга клубка килүче җәйләү кызлары яр буенда 2 кыз көймә ауганда, батып без көне буе шуларны коткарганнан карап тордык. Су ул төштә булган көздән. Без аңа бик гаҗәпләнгән идек. Без бик монда көндә чыгып йөрибез, моның чаклы балалар. Ничек ул зурапалар баттылар икән? Курку, кешене курку. Һәм паника башлана. Монда очраклар күп еш көн саен диярлек очрап тора. Алар турында әле без тапшыру икенче өлешендә сөйләшәбез. Бүген нинди фикер белән килешмәдең? Мин килешмәдем. Кешеләр үзләрен үзләре кайгыртырга тиеш дигән сүз белән килешәм дә мин йортлаш килешмим дә. Менә бу теплоходка барганда алар бит инде ял турында уйлый. Ял итәләр, күңел ачалар һәм анда саклык мәсьәләсе икенче урынга күчә торгандыр ул. Күреп кайтыйк әле, барып кайтыйк әле дип һәм бездә кеше ничек акчасын түләгәч, шуңа күрә яхшы хезмәт күрсәтерләр дип өметләнә. Акчасын түләп киреп утырган икән, димәк ул анда батмый. Аңа жилетны кидертерләр. Инструктаж да үткәреләме икән, юкмы икән анда? Бигрәк тә менә мондай шәхси ниндер көймәләрдә дип әйтик инде, зур булмаган җирләрдә анары һәркем бит инде карап йөри аламы икән? Менә монда жилетлар бармы? Мәсәлән, шул махсус көймәләр бармы дип, әле алар булган очракта да монда бит менә нинди вакыйгалар булырга мөмкин. Шуңа күрә бер ышана ул. Иң беренче менә бара торган кешеләр, ул ышана шул чакырган җиргә барган, машинага утырган кебек, автобуска утырган кебек, аның рульне тоткан кешегә ышана иң беренче. Юк, очракларда да бит мәсәлән шул ук ышканда каядыр, анда барысында үткәрәләр, барысында сөйлиләр. Сез килешмисезме бу фикергә? Мин үз фикеремне тагын куәтлим. Кеше ваемсыз булып яшәргә тиеш түгел.
үз гомере өчен кеше үзе дә җаваплы. Кемгәдер Аллага тапшырып кына яшәү дөрес түгел. Аллага тапшырсаң да дилбегәне үзең тот дигән халык мәкаләдә бар. Ансы аңлашыла, ләкин бу очракта бит инде техник куркынычсызлыкны таләп тәкъмин итәргә тиешләрдер. Олар аны үзләре күтәрми дә. Минем әйтәсем килгәне тагын бер тапкыр. Әгәр дә инде менә бу очракны алабыз бит инде бу. Кешеләр ышанган, шул алган менә бу су транспортын алган кешеләргә ышанып, ул бит инде кертүче әйтик, бүген капитан дип атала икән ул. Анарга ышанган җаваплы кеше. Әгәр менә шул кеше җавапсызлыкка бу ничек дип әйтим, преступление бу. Менә бу иң беренче шул кеше гаепле монда дип әйтәсең. Әмма ләкин монда сәбәп эзләүдә түгел, менә безне тыңлап торалар бүген. Инде һәрберебездә бу очракта һәрбер нәрсәгә үзебез җаваплы һәм якыннарыбыз өчен дә җаваплылыкны. Үзебез уйларга тиеш идек. Әллә ни өчен суда батып үлүчеләр саны бүген арта һәм көн саен яңалыклар килә бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы. Без турыдан-туры эфирда эшлибез. Беренче өлешендә тапшыруның инде теплоход турында сөйләшкән идек, ләкин көн сайын инде мәгълүмат урыннарын дип әйтик, мәгълүмат чараларын батып үлүчеләр турында яңалыклар килә. Менә кичә Лениногорскида 19 яшьлек егет батып үлгән булса, бүген Киров дамбасында 22 яшьлек кыз батып үлгән. Бу шактый куркыныч санар, куркыныч күрсәткечләр. Регина, ни сәбәпле үләләр бу? Җәй белән генә бәйле түгел бит. Монда чыннан да нәрсә җитеп бетми. Ни өчен кешеләр һаман менә шушы суга батып үләләр икән? 1 июньнән карасак, инде менә коены сезонын башлап, Татарстан сулыкларында 21 кешенең гомере өзелде. Шулар арасында кызганычка каршы 7 бала да бар. Сәбәпләргә килгәндә төп сәбәп инде ул менә коркынычлы кагыйдәләренә туры килмәгән, максат оештырылмаган җирләрдә кыйналар кешеләр. Кайда менә коткаручылар кизе тормыйлар. Һәм шулай ук ерак йөзеп китәләр. Яр буенда гына түгел, менә ерак йөзеп китәләр. Әлбәттә, яр буенда менә су җылырак булса, менә ераграк китсәгез, менә шул Идел буенда, Идел елгасында, Кам елгасында, анда әлбәттә бит инде агым су, ул җирләрдә ераграк, анда су салкынрак булырга мөмкин. Шуңа күрә менә күзән җыера, хәлләре китә. Менә шундый сәбәпләр. Һәм шулай балаларга килгәндә инде менә 7 очракны карасак, 5 очракта ул балаларга 13-16 яшь үсмерләр, 2 очрагында инде ул 6-9 яшьлек балалар. Димәк, күбесенчә менә яшь үсмерләр, әтәниләре эштә, шул ук дуслары белән, шул ук яшьтәге дуслары белән бергә су янына баралар. Һәм кайда коткаручылар юк, шунда кыйналар, сикерәләр яр буенда, ерак йөзеп китәләр. Һәм менә шуңа күрә менә шундый очраклар килеп чыга да инде. Шуңа күрә менә шуны әйтеп киләсем килә. Беренче очракта менә безне күп кенә әтәниләр дә ишетәләр, балалар белән бәлки тыңлыйлардар. Менә балаларыгыз бик акыллы, барысы да беләләр, барысын да беләләр.
була бит инде. Ләкин көн сайын аларга белән әңгәмә уздырырга кирәк, сөйләшергә кирәк. Бер үзләре сулыкларга бармасыннар. Менә ял көне матур итеп гаиләгез белән сулыкларга барырга кирәк, пляжларга. Бер үзләре әтиәниләрсез, олыларсыз бармасыннар. Кызганыч баралар шул. Һәм менә Сәхан да әйтеп киткән иде бит, хәтта 1 метрда булмаган җирлектә дип. Регинаның сүзләрен 15-16 яшьлек егетләр, алар инде егетләр әтиәнисе белән су койнарга бармый да инделәр. Алар үзләренә әйләнәләр. Зохлар булырга тиеш бит инде монда инде. Йөзәргә дә белергә тиеш кебек ул яшьтәге. Олай гына түгел. 9 яшьлек менә үсмер, ул бит инде шулай ук хәзер бит инде балык булган, үсеп җиткән, ул әтиәнисен тыңлап тормый бит инде монда. Хакимияткә бәйле кеше буларак сөйләде Регина ханым, туташтыр инде бәлки ничек булса да. Олай гына түгел. Ул бит монда кыйнарга ярамый дигән анышлак куеп кына котылып булмый бу проблемадан. Алайса кайда ярлыйсың? Ярлый торган җирләргә монда ярлый дигән анышлак күргәнегез бармы сезнең? Бөтен җирләрдә монда кыйнарга ярамый дигән. Ләкин кыйналар. Торалар да. Менә Илдар әфәндегә сүз биргән, монда очраклар белән еш күрешергә туры киләме? Шуннан да менә кыйнарга ярамый, анда мәсәлән, балаларга әтиәниләрсез керергә ярамый дигән, ләкин тыңламыйлар бит. Һәм аларга нәрсә эшләргә менә бу очракта? Дөрестән дәгән менә бу күп батулар арасында официально ачылган пляжларда түгел, кайбер күлләрдә төрле ысынты булган бакчалар җирендәге җылтык суларга кергән җирләрдә күбрәк батулар барлыкка килә. Шуңа күрә инде бу беренчедән инде әтиәниләрнең әзрәк патрак торырга кирәк дип әйтүем телим инде. Чөнки беренчедән үзем әйтүем буенча балаларны беркайчан да балыкка, җиләккә, мин карап кына торам, суга кермим дигән сүзләрне ышанырга ярамый. Һәм ата-аналарның тәрбиясеннән кирәк. Икенчедән инде әзрәк мәктәп якынындагы шул күзәтүне ачарга кирәк. Су бату бик куркыныч. Сәбәпләр күп. Лесофет, монда шул ук теплоходлар аерым батып үлүчеләрне бәлки ничектер аерып та карарга кирәк түгел. Барыбер шул ук битарафлыкка әйләнеп кайтабыз без. Ни өчендер? Менә кешеләр ваемсызлык дип әйтәләр, әйе. Сәбәпләр шундамы? Чыннан да без үзебезнең гомергә, үзебезнең якыннарыбызның гомерләренә ничектер игътибарсыз булып чыгамы монда? Шул ук спиртлы эчемлекләр кулланып керәләр. Балаларны игътибарсыз. Менә сәбәпләр барыбер шул ук бит инде ул. Һәм үзеңнең куркынычсызлык турында беренче чиратта уйламау. Менә бу инде тәрбиядән тора. Бу идәге тәрбиядән, мәктәптәге тәрбиядән һәм башка уку йортларында да. Менә мин инде бу чиракка әйтер идем, килешәм. Чөнки балаларга әтиәнисе аңлатып контрольдан югатмаска. Яшүсмерләр дигән. Яшүсмер бит ул барыбер 18 яшькә балык булмаган. Әмма бергә баралар икән. Менә бу тәрбия мәктәптә булса, бергәләп йөреп, сукая керсәң дә. Без дә үстек, авылны карагыз. Авылда да андый аерым ял итә торган урыннары юк. Анда лицензирование да юк, бер нәрсә дә юк. Әмма ләкин кыйналар, бергәләп барыбер алалар контрольлеге бар. Аннары әйтик, алалар да үлә, төрле сәбәпләр. Менә безнең статистик үзебезнең уку йортын алганда, без инде куркынычсызлык әйтик кагыйдәләренә өйрәтәбез, һәм аларның су транспорты кагыйдәләрендә дә бар, башкаларында да бар. Безгә укырга килгәндә йөзәргә белмәүчеләр күп. Менә статистика буенча, беләсезме, йөзәргә белмәүче халык күп, балалар гына түгел, балалар да күп. Менә безгә килгән 40% югыйсә су транспортына укыйлар, су транспортына. Безнең сулыкларда күп инде республикаларда. Сулыкларда күп. Әмма ләкин шуларның 40% йөзә белми, беләсезме? Алар бит яшүсмерләр. Шуңа күрә бу мәсьәләгә дә басым ясарга кирәк. Без менең генә түгел бит, бу гомуми алабыз. Уку йортында без аларның уку дәверендә алар гезергә өйрәнәләр, бассейннарга йөреп. Әмма ләкин бу гомуми тәрбия булырга тиеш. Бу чираклар ел сайын булып тора. Әмма ләкин менә бу кабатлану сез әйтеп уздыгыз, 11 ел элек кене белән туры килеп, бу бит инде нәрсәгәдер бәйле рәвештә Аллаһ Тәгалә бит тагын кыңгырау суга иптәшләр дигән сүз. Уйланыгыз дигән сүз. Һәм менә бу чиракта мин гаеплеләрдән гаеплем менә шул суга керүчеләрне, шул транспортның хуҗаларын беренчедән. Икенчедән гаепле эзләү бер хәл. Менә гаеплеләрне табып күрсәттеләр. Менә әйтеп узды, безнең хезмәттәшебез. Кемнең әзгенә мөмкинчелеге бар, менә елгага мин көн сайын прогулка ясыйм, абит вакытында үземнең университеттан чыгып, беләсезме, буйга аркылыга йөриләр, югыйсә документлары булса да, кепкешкенәләре булса да, зураклары булса да, бу контроль сездә контрольлектә зәйгән.
Bu da korkunçsızlık tudara diye aytayım. Lakin мәгълүматта ишетеп бетмейдер, Гөлбина, бәлки килешәсеңме? Кешеләр белеп бетермейдер, нәрсә рөхсәт ителә. Әгәр дә шул ук, мәсәлән, кумлыкларда дип әйтик, кыйнырга ярамый дигән җирдә рәхәтләнеп кыйналар икән, кайсы кумлыкта ярый, кая ярамый, анда нинди куркынычсызлык кагыйдәләр үтәләргә тиеш түгел. Кеше моны белеп бетерми икән, бәлки шундадыр сәбәп. Әгәр дә бөтен җирдә аның турында сөйләп, менә шу мисалларны күрсәтеп, нәрсәгә китерәсен аңлатсалар, бәлки мондай очраклар да азрак булыр иде. Менә olmaz, без аны сөйләп торабыз инде. Газетага язабыз, кабатлап язабыз, кымача әйтмәс бу күпме язсаң да дип. Әмма кешенең инде теге укып торырга вакыты юкмы? Кеше ул билгеле урынына эзләп йөрми дип инде уйлыйм. Сулык күрсә шунда керә. Менә сулык керсә шунда керә һәм кеше бит инде суга кергәнче чыгасын уйламый. Чыгар төследер инде ул аны. Чыгар менә әле булыр әле дип шулай итеп өметләнеп керәдер. Әмма шулай да менә бу сулык дигәндә мин инде барыбер теге 11 елгы фаҗиганы искә төшереп китергә уйладым. Менә ул вакытта бик авыр хәл иде бит инде бу имә. Мин ул вакытта икенче көнне кайтып киткән идем гаиләгә. Юл буе безнең бик авыр кайттым, җылап килдем, инде юл буе җылап килдем һәм обедтан соң килеп җитеп, гәҗиткә язып, җома көнне аны чыгарганда идек. Менә ул вакытта танышып калган балаларның мин язмышларын әле дә белеп торам. Менә без әле кадрларны күрәбез. Бик авыр хәл инде бу. Менә шушы Булгариядә булган һәм исән калган гаилә белән дә аралашып торам. Аларга бигрәк тә авыр, исән калганнарга алар шуны күргән бит инде. Менә ул бик тетрәндерә торган әйбер. Менә быел нәкъ шул көнендә булгач инде менә Ильяс әфәнде дөрес әйтте, бу бит инде хәбәр безгә. Без бит инаннары соңгы арада кешелек үзгәрде бит, кешеләр дә үзгәрде, тәртипсезләнәләр. Ул су буеналар бер кайчанда аяк кеше су буена бармый. Акыллы кеше, аяк кеше тиешсез урынга бармый. Шуңа күрә кеше үзе очрашмаса, димәк, мондай вакыйгалар белән. Асия ханым, бәлки менә бу кешеләр белән аралашырга кирәктер, аңлар өчен аның фаҗиганың дәрәҗәсен дип әйтик. Мин аларның белән аралашам, менә үзем язган геройларның әлегә кадәр алар ойнамаганнар бу кайгыдан. Гомер узса да ойнамаслар магайны. Чөнки ул гомерлек. Судга батуның кайда батасыңны белсәң дип әйтәләр. Ул тәкъдир эше дә. Нәрсә тапшыруга кадәр да әйткән идегез бит, сезнең дә андай очрак булган дип. Тәкъдир эше. Шул очрак икенче очракта Зеленый мыс санаторийның директоры без килгәннең икенче көнендә суга батып үлде. Бик шаккаттылар инде. Көн сайын шушында су куена ул. Көн сайын шушы ярдан сикерә. Но төне буе шторм булган. Шторм вакытында су төбендәге ташны күчереп куйган. Һәм моның башы белән шума торган урынга ташны китереп куйган Ходай Тәгалә. Һәм ул кеше һәлак булды. Менә шундый тәкъдир очраклары да була. Тагын мин инде мисалларны күп сөйлим, чөнки узак яшәгән кеше буларак. Менә безнең авылда Сабан туена читтәнрәк килгән кешеләр һич югында бер кеше батып үлә. Авыл кешеләрнең гомерле дә батканнары юк, бер кеше. Ни өчен? Чөнки мин буеннан инде анда Башкортстанның Октябрьский шәһәре астан трубалардан су суырталар. Читтән килгән кешеләр аны белмиләр, авыл кешеләре белә. Труба килгән җирдә ул үзенә тарта, суыра. Ул районнан килгән шул җирдә монда чиста икән, монда әйбәт икән дип. Һәм шуңа алданып, монда уяу булырга кирәк, кая гына булсаң да. Суга хәтта бассейннарда да бит әле суырып ала стокларга. Менә һәр нәрсәне уйлый. Монда барыбер суга кирмичә дә бу Илдар әфәнде. Кеше башлы булырга тиеш. Башын эшләргә тиеш. Менә әгәр дә пунктлар буенча төп хәзер киңәшләрне әйтсәк, нәрсә эшләргә? Суга керәләр икән, менә нәрсә эшләргә? Беренче чиратта 1 2 3 дип санасагыз? Беренчедән инде суга керер алдыннан үзегезнең тәнегезне суытырга кирәк. Җигереп кирдең, чишендең дәгән шундый түгел. Әзрәк кулларыгызны шыкып, гәүдәләрегезне әзерләргә кирәк суга керер өчен. Шуннан йөзә белсәгез инде физик яктан нык булсагыз, ярдан анда буяклар бар, шул буяклардан читкә китергә рөхсәт ителми, һәм үзем дә мин шуны тыям. Шунда кереп, йөзеп, үзегезне контролировать итеп, һәм үзегез белән булган иптәшләрегезне тоже контрольдә тотуны шуны итәм. Иң беренчедән инде балаларны күзәтергә кирәктер. Балалар мәсьәләләреннән берсе. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Ильяс әфәнд, сулыкларда батып үлү очракларын киметүдә сезнең өчен нәрсә таянуы тасы булып тора? Минемчә, бу барлык кагыйдәләрне, таләпләрне үтәү һәм үз-үзеңә җаваплылыкны аңларга кирәк. Беребез дә мәңгегә килмәгән, әмма ләкин суда гына түгел, һәр вакытта да җаваплылык һәм кагыйдәләр саклау
Сездән киңәшләр, берничә киңәш безнең тамашачыларга. Үзегезнең гомерегезне һәм якыннарыгызның гомерегезне саклagыз һәм дөрес әйтеп киттегез, балаларны йөзәргә әйтергә кирәк. Һәм шуның да кыска гына әйтәм, иртәгә сәгать 10-да акция була, научись платить йөзәргә ирен. Нижнее Заречье пляжында, Казанда. Шул акциягә без барыгызны да чакырабыз. Чөнки анда ничек дөрес беренче ярдәм күрсәтергә нинди йөзү усуллары бар, барысын менә аңлатабыз без ял төшләргә. Барыгызны да көтеп калабыз. Димәк, файдалы булачак, менә буларны тыңларга кирәк. Әгәр дә инде без үзебез беренче чиратта куркынычсызлык кагыйдәләре турында уйлыйбыз икән, ул вакытта сулыкларда үлем очраклары да бермә-бер кимрәк булыр иде. Исәнлектә күрешергә ясын.